Рахим итегіз. Бізде қонақта Татарстанның от қазанған артисті Раяз Фасихов. Раяз, сәлем, қош келдің. Сәлем, қайырлы күн. Нәк жырындағы көк сұрау бересі келе. Хәлің нешік дейіп сұрасалар. Әлем әйбәт, Аллаға шүкір. Ярашлы ғына бұла көрсін. Бұлғар радиосы ел дауымында өткерген концертларда сен әммәсінде де қотнашасың дерлік. Ол ең біріншісін айтсақ 30 август концерті, аннары енді ол милли музыкаль премия, аннары қышны зоталар, һәм ниһаят өткеннер соғындыраға келіп жетерер. Көп күні интервьюда сен әр уақыт мен бәлекей шағымда оғында Стена радиосын тыңлап, әлі сөйлеша білмесем де диярлік, гармон тұтып әбейіме жырлап, әбейінің йотам деп әйтейін. Аның тарихы да шулай. Әти шырмада канап айтты отырғанда, мен қарайында бір 3 яшым болдым екен. Мен қарайында нәрседір уйнап жүргенде, үй түшәме білән веранда түшәме арасы где-то бір метр ярым, шуннан егылып түшкенмен. Бұл мен енді нәрсе генә неше тим соң енді нәрсе белән генә моны тыныштандырырга мен шундай шок бит инде сәхнәдә генә мин. Иске гармон яткан булган шунда, тальян гармоны куйган шунда шурмада инде. Шуны алганда тоттырганда инде уйнатып күрсәткән менә шу айтсаң тавышы чыга дип. Шуны үземдә эшлимдә, үземдә теге нидә бит транзистор дип атыйк инде теге радиода безнең татар концерты бар, кемнәрдер җырлый. Ичте иштем де син шунда да җырлаучының җырынды уйнамакчы булып нәрсәдер канал палкаларын ташладым да я гармон уйнарга өйрәтә башланды. Шулай башланган минем Сыклангыч. Музыкаль гаиләдә миңа берсе дә каршы килмәде, Аллаһка шөкер, теге артист булырга хыялланам дигән. Раяз менә карасин, мен сәхнәдә генә мондый дидең, димәк син сәхнә образың шын Раяздан аерыла. Әлбәттә аерыла. Бар инде ул тормышта да ул Раяз бар. Менә хәзер дә ул шундый татарча сөйләшеп. Менә сәхнәдә нинди Раязны без бер кайчан да күрә алмаячакбыз. Менә бу сорауга җавап бирмим. Шуңа Бу Раязны беләләр, бу Раязны беләнең хатыны, я туганнары, балалары күрергә мөмкин. Минем дә күргәнем Синең дә бар инде булмасын. Без синең белән бит. Менә концертка күчеп сорауны бәйлис килә. Менә шул шурма башыннан инде әти мауыктырып гармон тоттырган бу бала инде әрәм булмасын дигәндәй бер битен бер карадаймы? Тик утырсын дигәннән чыккан бер битен бер карады. Менә шул инде әти инде эш эшләгәндә уйламыйча нитмичә тоттырылган гармоннан алып бүгенге көндә Татарстанның атказанга булган Раяз, җырчы Раяз арасында булган вакыйгалар эчендә сине нәрсә сагындыра? Беренчедән сагындырудан башлап, менә ул шуннан иңдерелә башлаган, синдерелә. Теге мин кичә футболист, бүген җырчыга әйләндем түгел, артистка әйләндем түгел. Ул менә шуннан синдерелеп, үсеп әкрен генә атлап. Менә сезнең каршыгызда бүген менә миллионлаган тамашачы каршында утырам, Аллаһка шөкер. Аларның да горурлыгы дип әйтәм. Нәрсә сагындыра? Әби мәрхүмә сагындыра бик. Урыны җмакта булсын, 5 ел булган киткәне, менә аның да шул менә минем татар җырларына мин әйтәм инде моңлы җырларга хирыслык, мәхәббәт менә күбрәк әбидән сиңгәндер дип әйтәм. Чөнки әти-әни эштә мин балалар бакчасына йөргә яратмадым гомердә. Йөрмәдем дә, мин көчләп кенә аннарына җибәрделәр, сине мәктәпкә алмыйлар анда. Ахырдан теге сумка салар иде. Шул сумканы булмаса мәктәпкә җибәрмәй, мәктәпкә барасы килгән минем, видимо. Менә шул әбинең үзе ризык пешергәндә, шул шук Раязны тынычландырырга табуреткага утыртып, гармонны улым ала әйдә менә бу җырны теге туган якның тын җилләре истә һаманда истә. Менә шуларны җырлый, ә мин шуны уйнарга тырышып, менә шулар сагындыра. Беләсезме, Раяз гадәттә безнең җырламый эфирда, менә бүген җырлый башлады. Нәрсә булды, Раяз? Раяз. Әбигә карата хәтигә. Ул үзе дә уйламастан, без дә сорамастан искә төшереп, сагындырып искә төшергән мизгелләр һәм алар беркайчан да онытылмый. Без машинада барганда Раяз сине тыңлыйбыз. Ә син машинада кемне тыңлыйсың? Кем белән илһамланасың? Мин үземнең кәефемә теге карата, минем галәмәт плейлист дигән нәрсәдә анда кем генә юк. Анда рэперлардан алып Бачеллиларга хәтле бар. Шуңа күрә Слимнан алып монда теге берсендә өстә асып Диапазон киң. Анда Слимнан алып, теге LG-дан алып, Бачелли, анда ниләргә хәтле поворотчыларга. Классикага. Бөтен нәрсә дә бар.
Çünkü мен теге гади тыңлаучы буларак bütün ruhi ризык белән дә тукланырга тырышам. Алла берсе 17 мартта Сара Садыкова концертлар залында башкарачак җырыңа әле билгеләдегезме? Мин билгеләдем, ләкин икеләнеп торам әле менә кайсыларын җырларга микән дип. Анда шул ук әби мәрхүмә өйрәтеп калдырган без аны Илһам Шакировның 70 еллык юбилейына әзерләгән Йөр син безнең урамнарда дигән җыры белән берсе менә Карлыган кара буламы, Зәңгәр бүлмәк буламы, менә шуларның ике җырның менә шуларның икесен менә берсен инде беләм, Йөр син безнең. Менә икенчесен әле уйлыйм. Һәм ниһаять ел сайын син үзеңнең концертыңа нишләптер һәр вакыт язда куясың. Бу нәрсә белән бәйле. Бу нәрсә белән бәйле хәзер беренче тәкъдим үземдә әйтеп китәм. Сине мәхәббәт җырчысы дип атыйлар еш кына, син моның белән килешәсеңме? Һәм икенчедән чыннан да яз тәэсир итәме, сиңа көч бирәме? Һәм өченчедән чыннан да бу хатын-кызларга бүләк. Мәхәббәт җырчысы дип инде шуннан романтик җырчы дип кіріп қалды да шул. Миңа үземә дә ошый ул. Мин яратам, чөнки мәхәббәт иң төп хис дип уйлыйм мин аны. Ул төрле мәхәббәтнең төрле бит инде аның теге агымнары бар. Шуңа күрә мин инде күбрәк теге хатын-кызларга булган мәхәббәт, хөрмәт менә шул турында ул әниләрме, ул яраткан кешеме, ул серлегенә әйтеп яратып йөргән кешеме, шыпырт кына теге. Хәзер бит күбрәк текстлар Мин сине яратам, айда киттек синең. Шулай булса. Мин яратам. Мин әйтмичә булдыра алмадым. Мин әле ничектер менә шундый теге матур итеп теге шундый тасвирлаулар белән, эпитетлар белән язылган матур шундый текстлар ләксә шундый рәхәт инде. Менә миңа шундыйлар. Бәлки заманга туры да килмидер, ләкин аларны бит әле теге заманга туры килдем дә шулай гына түгел, менә аларны онытмаска дип уйлыйм мин. Менә шундый. Менә шулай хәзер эпитетлы сүзләр кулланып безнең хатын-кызларыбызны 8 март якынлаша бит инде бәйрәм белән котлый аласыңмы? Миңа калса бик күп тамашачыларыбыз хәзер синнән котлау сүзләре көтә. Үзеңнең котлап торасы килә. Әлбәттә беренче исәптән инде сине һәм режиссерларның кемнәр анда безнең экраннар артагына түгел әле менә операторскийда күреп утыра бөтен хатын-кызларны котлыйм бу матур бәйрәм белән, чөнки Аллаһ Тәгалә сезне безгә менә рәхәтләндереп тирән сулыш алып яшәр өчен яраткандыр. Бик яратам, бик хөрмәт итәм. Чынлап та сез безнең тормышыбызның бизәге дип әйтмәгән әйтмиләр. Сезнең турында күпме җырлар, күпме балладалар, күпме әсәрләр, сезнең аркада күпме сугышлар чыккан, аның барысы да билгеле, һәм сез моңа лаек. Без сезне бик яратабыз һәм сезнең өчен дип яшәйбез. Ират бөтен эшендә хатын-кызлар өчен эшли. Ул менә бүгенге әңгәмәдә генә искә төшсәк тә, әби, әни, хатын, әлбәттә бала да. Шуңа күрә яз бәйрәмендә син гаиләңдәге кызларыңа нинди чәчәк бүләк итәргә яратасың? Минем Люция ярата ләлә чәчәкләре, сары төстә. Теге кемдер әйтә, теге зәмәле сары чәчәк, барбер ялгыз калдым. Юк, менә минем Люция сары ләлә тюльпан чәчәкләре ярата. Кызым Али андый юк кызым аны сөйләй. Өстәвенә әле чәчәкләрне чәчәк бәйләмнәре бүләк итәм дип җырлап тапшырсаң. Менә бу сары чәчәкләр нәрсәне аңлата икән. Хәзер видеозыма карап китәбез. Синең белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Кунакка